безнең союз картая дип әйтергә мин еш алай чыгыш ясыйм, чөнки безнең соңгы елларда Язучылар берлеге әгъзаларының уртача яше 70 яшькә якынлашып килә. Ул зур яшь. Яшьләрне иҗатка тарту буенча, союзга тарту буенча җиңсезләнеп эшләргә дип тотындык. Ул кирәк, бу кирәкле эш. Чөнки заман шундый. Яшьләрнең күбесе заман шаукымына бирелеп, акча дип, табышлы эш эзләп, коммерция юлыннан китә. Әдәбият ул, иҗат ул коммерциядән ят нәрсә. Бигрәк тә безнең илдә. Чөнки гонорарлар аз, тумыштан гимнарында шундый салынмаган булса, сәләт, иҗат сәләте, язу сәләте, алар инде менә бу яшьләргә карап, нинди җүләрләр дип уйлап йөрергә мөмкиннәр. Ләкин рәхмәт, халыкны, гомумән тарихны күтәргән нәрсә ул әдәбият, иҗат, иҗади эш кенә безнең тарихны саклап калган, безнең милләтне бүгенге көнгә хәтле яшәткән. Без дин дип әйтәбез. Безнең иң әйбәт муллаларыбыз да, иң теге лаеклы менә безнең милләтне күтәргән муллаларыбыз да заманында дин әһелләре дә, алар барысы да язучылар булганнар. Менә безнең күпме генә язучыбызны алып карасаң да, аның тамырында, ата-бабалары шәҗәрәсендә муллалар ята, дин әһелләре ята. Чөнки менә без милләтне дин саклап калган дип әйтәбез икән, аны нигездә язучылар саклап калган.